Көннәрне көннәр, еллар алыштыра. Шул мизгелләр эчендә күпме яралып, тормышта үзенең изен калдырып, очкындай янып, атылып сүнгән җаннар. Үзләреннән соң укучысына иҗатын васыять итеп язып калдырган билгеле язучы шагыйрьләр, үзләренең иҗатларында тере шәхесләр. Ринат Хәйри, Илеш егете, үзебезнең шагыйрь. Ышанды, ул белде, үзеннән соң да ул калдырган мирас яшәячәген белде. Яшь булсам, яшел булсам да мин үзем яшен идем дип язды ул бер шигырендә. Ул әдәбиятка әнә шул яшендә ялт итеп керде дә, һәм кызганыч яшендәй тиз арада юк. Сүнде дип, югалды дип әйтергә тел бармый. Арабыздан китте. Арабыздан яшьлек китте, әмма югалмады, сүнмәде дә. Киресенчә, вакыт үтү белән кеше буларак та, шагыйрь буларак та ул исәннәргә кадерлерәк, якынрак та була башлады. Ул безгә калдырган иҗатында һаман яшни. Әгәр исән булса, без аның агымдагы елда 70 яшьлек юбилеен билгеләр идек. Дигәндә аның гүриясе булуына да 30 ел. Шул еллар эчендә күпме очрашулар, аның истәлегенә багышланган мотор кичәләр искә алулар. 24 гыйнвар көнендә районда Ринат Хәйри көне узды. Төшкә ашка тиклем каләм иясенә багышланган чара район мәдәният сараенда узса, Артаба туган авылында Ринат Мәгъфүрҗан улы каберенә чәчәкләр салынды. Үрмәт авылы мәдәният йортында хатирәләр белән уртаклашулар дәвам итте. 9 китап авторы, республиканың Галимов Сәләм исемендәге дәүләт яшьләр премиясе лауреаты шагыйрь Ринат Хәйрини искә алу кичәсенә аның туганнары, каләмдәшләре, якташлары, шигырь сөюче укучылары җыелган иде. Биредә әдипнең гомер юлдашы, Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Айсылу Хәйретдинова да катнашты. Чарада һәр барчасын беренчеләрдән булып район хакимияте башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рәмил Хәйретдинов сәламләде. Һәм чыгышыннан соң Айсылу Зәки кызына рәхмәт хаты, истәлекле бүләк тапшырды. Хөрмәтле Айсылу Зәкиевна, хөрмәтле кунаклар, бүген безнең районда якташыбыз шагыйрь Галимов Сәләм исемендәге республика яшьләр премиясе лауреаты Ринат Хәйри көне. Чөнки 19 гыйнвар көнендә аңа 70 яшь булган булыр иде. Илеш халкы Ринат Хәйри талантына табынышлар, аның тормыш юлын ныклап бирәләр һәм аннан үрнәк алып яшиләр. Без белүебезчә, аның күп кырлы талантлы район гәзит редакциясендә эшләү елларында ачылган. Шул вакытта ул шагыйрь буларак Башкортстан һәм Татарстан язучылары белән тыгыз бәйләнештә яши.
şöhriyat sürüşüler, umumen halkımız ondan dürüst fikir kabul etti. Öyle başlığı olarak da Renat Hayri ziriklik, güçlüklilik, akıllılık sıfatlarını gösterdi. Dostlukta doğru bulup, muhtaçlarda yerlerde külü köpük kararları raydaşlar önünde yaşayın. Biz bugün Renat Hayri'ni iske algan gündü, anın turmuş ihtiyaçları sol zakirnağı, kan ailesine, sağlık selametlik, üzümlük hem gelecekte Renat Hayri'nin turmuş yolu hem icatı bilen puanı, rollarını yaşamalarını dileyimiz. İliş kalktı, anın yaptığı umuzu hem kılgan izgirlikleri belki isme tutup deyip şandırarız. Шулай ук чарада катнашкан мәртәбәле кунаклар, Ринат Хайриның каләмдәш дуслары да чыгышларында хәтер йомгакларын сүтте. Аңа багышланып язылган шигырь юлларын бүләк итте. Әлбәттә, кеше ул белемле булырга мөмкин, бик әйбәт һөнәр алырга мөмкин, үзенең гаиләсен дә тәэмин итәргә мөмкин. Ә бит туган ил, туган җир, халык төшенчәсе бу әйтүдә юк. Менә без бүген илдә әйтәбез, ни өчен безнең кадрлар чит илләргә китә. Алар шушы үзләренең байлыкларын арттырыр өчен илләренә кызык хәл, илләрендә белем алалар, инала белем бирә. Ул инде югары дәрәҗәләргә җитә дә, илен ташлап китә чит илдә эшләргә. Ул чит илнең куәтен арттыра. Әгәр дә шушы тәрбиянең нигезендә үзенең халкына, үзенең туган җиренә мәхәббәт һәм гореф-гадәтләренне саклау, шушының нигезен тәшкил иткән булса, бу әйбер булмас. Менә Ринат Хайриның сез менә монда килгәндә юлдарына карап килдем аның шигырьләре. Ринат Хайриның Башкортстан дигән шигырен алып карагыз. Исемнәр, бакчачы турында баллар, biz файдасын олайлар, юллар, хушлашу, күрмибез һәм башка әсәрләр. Буларның барысы да үзенең туган җиренә, туган районына мәхәббәт тәрбияләү идеясы белән сугарылган әсәрләр. Димәк, менә Ринат Хайриның да әсәрләре алар вакытлыча гына түгел. Алар буыннан буынга тапшырылып, менә шушы ватанпәрвәрлек идеясы үз халкына, шушындагы гореф-гадәтләргә, гореф-гадәтләрне яшь буынга тәрбияләү өчен зур әһәмияткә ия шигырь. Менә бүген без күрдек укучыларны, укучыларның һәрберсе алар шунчалык ихлас булды. Аның шигырьләрен укыдылар. Алар чөнки шушы җирдә тәрбияләнгәннәр, Ринат Хайриның рухы аларда. Әгәр дә шушы рух үз туган ягына, туган җиренә мәхәббәт рухы Ринат Хайридан һәм шушы авазлар булмаса, алар аны чын күңелдән сөйли алмаса. Димәк, менә Ринат Хайриның шушы шигырьләре безнең яшь буынга шушы тәрбияне сеңдергән димәк. Менә без монда килгәндә, Илеш районын үтеп кергәндә, тирәнме түгелме, ялгаларны да аша чыктык, куйымы түгелме, калынмы түгелме, урманнарны да үттек. Элек-электән гомер-гомергә бәрәкәтле иген бергән басуларны да кичтек. Барысы да матур. Әмма менә монда килеп сезнең янга утыргач, мин бер әйбергә ныкландым. Табигатыннан да матуррак булган ул сез бар икән Илеш. Сезнең күңелегез матур. Шуның өчен дә бу төбәккә шундай матур кешеләрне биргәннәрдән. Менә чынлап торып, шагыйрьнең нинди икәнен беләсең килсә, аның туган ягына бардылар. Менә мин дә бүген аның иҗатын һәм аның бөтен булмышын аңлар өчен Илешкә килдем. Һәм чынлап торып, Ринат Хайриның ни өчен иҗаты шундай матур якты икәнлегенә сезнең күзләрегездән күреп аңладым. Сез үзегез шундай якты, ихлас, самими һәм мөлаем кешеләр икән. Артыбында шулай булып калыгыз. Балаларыгыз да шундай матур күңелле булып үссеннәр. Илеш җире ул инде безнең республикага да, безнең илебезгә дә бик күп таныклы кешеләр килгән. Ул таныклы кешеләр дигәндә без бер вакыт әдәбият һәм сәнгатьне генә күз önенә тотабыз. Әлбәттә инде Илештән төзүчеләр дә, комбайнчылар да,
жер кешеләре дә, һәм башка бик күп һөнәрләр җыйган. Һәм алар үзләренең туган илләрен, туган җирләрен, шушы кеше ватаннарын биләштереп, үзләренең хезмәтләр аша данлаганнар. Кайсыдыр акыл хезмәте белән, кайсыдыр кул хезмәте белән, инде сәнгать, әдәбият, иҗат өлкәсендә эшләгәннәр күңел йөрәк хезмәте белән. Әмма алар һәрберсе үзенең туган җире матур булсынга, һәм башкаларның күңелендә матур булып истә калсын өчен куллардан килгән кадәр тырышлык салганнар. Һәм менә бүгенге укучылар күңелендә дә Ренат Хәйри иҗатына багышланган шушы әдәби конкурста катнашкан һәм җиңгән укучылар күңелендә дә әле Ренат абыйлары матур бер ядкәр булып истә калыр. Менә бүген монда каушый-каушый үзләренең шигырьләрен һәм Ренат абыйларның шигырьләрен укыганнар арасында бәлки аның дәрәҗәсенә кадәр күтәрелгән шагыйрьләр һәм шагыйрәләр булсын һәм булсын да. Чынлап турып дуслар, бу бүген Илеш җирендә матур бәйрәм. Матур тантана, шигърият, әдәбият, китап бәйрәме, китап туе. Һәм без бүген кемнәр Ренат абыйны якыннан белеп искә ала, кемнәр укып белеп искә ала, аларның һәрбер сүзе, һәрбер теләге Ренат абыйның яклы истәлегенә дуга булып барып ирешер дә, һәм ул бүген ихлас, шат булып ятадыр. Һәм мин инде үземнең чыгышымны Башкортстанның халык шагыйре Әнвәр Атнабаевның Ренат Хәйри истәлегенә багышлап язган шигырымнан бер 4 булып белән тәмамлап куясым килә. Син ашлыктың, без соңланык бугай. Заман белми шагыйрь кадерен. Бер як җирдә үзең кебек тыйнак моңсуланып ята каберең. Zaman bilmi, şair kadrin. Менә шундый шәхесләребезне исән вакытларында белеп, кадерләп, хөрмәтләп яшәсәк иде. Рәхмәт сезгә. Ренат абый, мин күргән эшләрне белде, бәхетлемен. Мин университет үтеп килгәч, Башкортстан гәзитендә эшләдем. Һәм шунда бер мәртәбә Ренат абый килгән. Без шунда тойдык аның бөеклеген. Бөтен дөнья кырып китте, ауыр, bilmeydim ben. Lakin bir de abaylardır. Bizim gitkenim. Bizim kovalık kadar kullanılan bir anlamın bol kişi, yağmur kişi gibi. Şu iftarım kaldı. Hem onu ben hüneşken ben de abaylardım. Hem şuradayım. Stat ne matur, gurur hımlı kişinin sıkıntı gibi hatırlayayım. Hem elbette min ahivamı rahmetlidir. Ben yapmıştık, kızlardım kuşu olur. Min aşında bir semertler buldum. Olu ağaylarımla Rıp ağayların kendi kişilerinde katmıştık kapılarıydı. O vaxtda yukarıda eğerim netice durmayla her indi ilk olur uğraminlerini böyle bol girip duran. Bana şu an girmeydi, bak yani. Rıp ağayların ahivamı yazmışı, bu bir tarih. Ular pernah mulai jadwal TV. Bugün bilgisayar temamen karakterlerden yaş boğba, onun şıkırları hileydiler, güzel icra ettiler. Demek durmuş devam eder. İliş yerimiyle bir Başkırstan'a malum kişilerle yürülerdi. Rınat ağayı örneğin şu doğan yerin Başkırstan'ın, şu belirgesi vatanın hüyuğunun, o özünün avazını aldı, kuralda uyatığı, kuralda uyatmadı diye. Ulu sakırı, ulu sakırı kabul edip yaş olun. Hem birine burada evliyelik olğandır biz. Ul, kilesek durumda uylanan, hem kilesek kurgan herhalde kişilerden biriydi. Buna şu yukarıda anlatılığım kadarıyla. Halkın urma, ulgar sakta bilen işke alırların. Ulanların, oğulların duyundıra tamırlarına şul tamır bugün biraz bölünür. Toplanan hem rahmatını bildiren. Hoşlar bileyim. 1982 yılda Ermeni'den qaytqas Bashqirdiston radioda ish boshladim. Hem meni ilishga komandirovkaga berdilar. Balalarda aksiyada ishlaydim. Gостиницаga ulaştım. Keyin o'tiram yang'izimda. Shunday mülayim yilmayib bir ag'ay kelib indi. Mening turali ma'lumotni bilishgan, mening Baymoqdan ekanligimni bilgan.
Баймак белән Илештәр дуслашкан райондар, без дә дус булырга тиешбез. Һәм монда яңгызың моңаеп утырма, әйдә Айгөл апайның бәлеше бешкән, ашы бешкән дип алып кайтып китте. Гомумән менә тәрән елгалы һуларына тыныс була иде. Кемдин Ренат агай табигаты менән шундай тыныс кеше иде бит. Әмма ләкин шул тыныслыктың исендә иде. Төпкөл, сөңгül агачларының нисек булганы бөтенләй иҗатында сагыла. Менә шундай мөлаем кешене, уның күңелендә ул кояш йөртә инде. Уның белән бер мәртәбә генә аралашканда ла гомерлеккә дуслаштык без уның белән. Гомумән ул шундай кешене уга тик яхшылык кына эшләргә килеп тора. Менә шундай матур күңелле кеше булды ул агай. Һәм ул гомумән туган ягының ата-олатайлары рухын тәрән тойган һәм шул рухка гомер буе тугры булып калган кеше булды. Dedim oğlum, Cenab-ı Hakk'ı görgeni bulmalı. Lakin bir onun isimlerinden, onun şiirleri oşa, kitapları oşa, yerleri oşa konuştu. Buna onun tuğan yağına külüberlikleri nasip etti. Isınmak da şiir yapmaklık tügül, yerler yapmaklık tügül, bu yağlar, orpak bayırlar, dağlar, bazı yılmalar, bunlar bazılarının hayatın şiirlerinde olup bakmak. Hem kişiler, kişi bugünü. İlk güzelliği, buna onun kitabının yoğunan parasıklık da, onun şiirlerinin tüm güzelliği olan şu tebiratla kişi bugünün bütünlüğünde kullanılıyor. Isınmak da şunay, bayıklarına şiirden alıp aramayı, felsefeleri bir yıkanlı, gökebelek bir yıkanlı, eller başına tuğan bir yıkanlı, ormanlar, graflar bir yıkanlı, onda ona şu tebiratın bütün güzelliği kişi bugününden bilingen. Bu turlar bir kupülerge varıyla, hem bir kup misallar fikirge varıyla, buna ısınmakta oturtmana yol olma gerek. Hem buna ısınmakta hayırlının eli bir kup eserlere kendi ilerişken indirilmegen. Buna o bedel kuruz. Onun povestleri, şiirleri, türlü tematikaları, türlü formaları, üretler sorularının türlülüğü, ulanın duranlarıyla meseleler bulmalı yok. Eğitimimse, yürek yıllarında doğaydı, tam uğruna dönüp bağlan, mindik yoktaş, deddeş, yoldaşlarını ihmaslıyım yorumdan. Doğalarım, iyi, den, iten bulma, oğullarına güzel, oğullarına diyen olur. Кайбер кешеләрнең кыска гына гомерләре дә әллә нинди борылышлар ала. Ринатныкы бик үк катлаулы түгел. Мәктәп еллары. Хезмәт башлангычы. Башкорт дәүләт университеты. Орытаба гомере буе хезмәтен салган район Маяк газеты редакциясендә эшләгән еллар. Туганнарда якын кешеләргә әверелгән хезмәттәшләр Фирдәүс Маликова, Фәрит Харрасов, Гөлфинә Салимова, Рәмзия Хадимуллина, алар бүген дә Ринатларын искә алып, аның белән бергә узган мизгелләрне сөйләде. Ул иҗат иткән шигырьләрне укыды, җырларны җырлады. Ринат бик нашыл, киң күңелле, ярдәмчел, ашык йөзле, шат күңелле. Менә әлдә колакта яңгырап торган редакциянең бинасында көлүп сүз сөйләгәннәр. Ул көлгәндә бер яктан икенче якка яңгырап торган. Ул бер кешегә дә нашарлык кылмаган. Аңа шуннан әйтәсем килә. Армияга киткән җегетләрдән аңа хат килә торган. Ул шигырьләр язалар, ул хаттарны җитәкләп укый да, иренмәенчә аларга җавап бирә. Җавапның азагында иң яраткан сүзе. Синнән яхшы кеше чыгачак шигырь язудан туктала. Бәлки бу шигырьләр әйтә булмагандыр. Ул кешенең күңеленнән дәрт исләй белә торган.
Ondan sonra siz öğrenirsiniz. Min Rina bilen bir bölmede iş başlayan günden bakılı katipten sonra ne kadar indiren şuna daha vardır kadimlerinden gidenler. Ben 1978 yılında Şirat'tan yanına gidip öbür bölmeye, gidip güzel bizim bölmede yeni bir sapsarı çeşitli matır tipinden bir yeşil sürdü. Şu an bir yüzünden doktora bildim. İstemsiz olarsın. Çıktı. Valla gülerşkenlerden çıkarayım bilir. Yola gidiyorlar. Onlar Arnavut'tan gidiyor birlikler. Onlar da bu derslerinde bu yine bir yanlışlık olur. Ben de birliklerse yok. Sıraz olarak söylemek sana. Onlar şu renkleri güzelmişim. Eder sana işte. Şundan birine asıl o renkler olup hiç böyle işkense şunaydır. Şartlıklarını da, koşullarını da, kullanışlarını da varsında bilge görünümle gidiyor. Şın leş olduk, şın dursun. Bu dünyadan gitkenler durumda bildiğinde ilk evvel dersen kader, şu kaderini yoğaltırsa, şu kader bilen yaşasın, her vakitte da elbette biz isenler kişi olup kalırız. Bu bakıyılka gitkenler her vakitte da bizim aramızda yaşarken bir de onun şuralarını gördüm. Bir de onun bütün kitaplar var. Müzeye gitkenler var. Asılı gitkenler var. Bir de onlarını işin dışında okuyordum. Hem şunu bir anlattım var bir şuralıklar yardım. Bu yıl bir de bizim Respublikamızda başkırt dili kullanılıyor. Şunu mu şimdi bana kolay diye İş çıkmaz bağlarına yarışı seviyesi arkadaşlarımızla. Kolay diye yarışlarımızı yazıp meşhur kolay. Hippi uğraşma. Dalgal gel. Yabay bilen. Mumlu halkın benim şu ülemde. Yüreğimden kılıp yem bilmem. Hileden o, barı uğamla, bar yanmışın, bir de mum sana. Bar ümitin, yattı hıyalların, bar tarihı, bir de bulgarın. İşitkenin, yedi isirgenin, yayıp bilgen kümme buattan. Hem ularını kuş parağı ve anlam bilgen halkın yuvatkan. Bayramlarda kolay kumel aslan, bayramlarda kolay bilgen. Yaptı dilesekke, ümmet tutu, tıkandırma, dertli gelinen. Bın kesek, öyle ısınmadı. Tırmış simfoniya, şulayla, müziklerden ürün nedirlerge, başım mayıları buraya. Müziklerden ürün nedirlerge, başım mayı, meşhur buraya. Агымдагы елда Ринат Хайриның тууына 70 ел тулу уңайыннан үзәкләштерелгән район китапханәсе янында эшләп килүче Илһам әдәби-музыкаль клубы, район Мая газета редакциясе һәм Балкыш әдәби берләшмәсе тарафыннан «Мин ышанам әле таңнарга» дип исемләнгән конкурс игълан ителеп, аның беренче этабы урыннарда үтте, икенче этабы район китапханәсендә узды.
Конкурста районыбызның 18 мәктәбеннән укучылар көч сынашты. Иң-иңнәре 4 номинация буенча билгеләнде. Конкурс җиңүчеләре дә әлеге чарада чыгышлары белән тамашачыларны сөендерде, Ринат Хәйриның иҗат җимешләрен яттан сөйләде, сәхнәләштереп күрсәтте. Алар инде дипломнар, әдәбибезнең тормыш иптәше Айсылу Зәки кызыннан һәм Кызыл таң гәзитенең баш мөхәррире Фаил Фатхетдиновтан шәхси бүләкләр алды. Тормыш иптәшеннән бик уңды ул. Айсылу Зәки кызы белән бергә гомер күзләрендә барлык гомер кичерергә язмаса да, Ринат аганың иҗаты белән аның төсе булып, Айсылу ханыма гүзәл кызы Лейсәне калды. Лейсән Ринат кызы инде бүген үзе әни. Кызын Радмиланы тәрбияли. Бәхетле карты хаклы ялга чыгып, Уфа шәһәренә кызы оныгы янына күченеп, алар белән бергә гомер кичерә. Чыгышы белән Кушнаренко районы кызы булса да, Айсылу Зәки кызы күңеле белән Илешнеке, бар булмашы белән безнеке ул. Чарада шулай ук архив материалларында, кассета тасмасында сакланган Ринат Хәйринең үзе иҗат иткән шигырьләрен авторы башкаруында да тәкъдим ителде. Ринат Хәйри, мин дим яшеннем. Mutsuz gerçek yolunun mutsuz ülkeleri, mutsuzluğunda aldı, ayakta gidemedi. Zeynep'e toplandı, bilgisiz kavukların, onların minberdi de, yolun topluluğu, minibüsüne, yüksüne, bilmeden zıvıra, uğurlar dönmesi bulur, varlıklar girer, ölüler için olsular, kaplar kavukları, yollar bulandı, uğurlar kavukları, toplanlarını yoldan, bizimle gelerdim. Yok hem yüz uzatında, buradasız kendileri. Җырларга килгәндә, аның бик күп шигырьләре җыр сүзләренә дә яткан. Аларны бүген бик күп танылган җырчылар башкара. Инде Илештә нинди генә чара үтмәсен, аның җырлары аларны һәрчак бизи. Sen de bir
Төшке аштан соң якташыбыз җирләнгән Үрмәт авылы зиратында Ринат Хәйри каберенә чәчәкләр салу оештырылды һәм шагыйрь рухына дуга кылынды. Син ашыктың, без соңладык мөгаен. Заман белми шагыйрь кадерен. Бер як читтә үзең кебек тыйнак, моңсуланып ята каберең. Заман белми шагыйрь кадерен. Үрмәт авылы мәдәният йорты кунакларны һәм барлык тамашачыларны Ринат Хәйринең музееннан экспонатлар белән каршы алды. Биредә әдипнең кул язмалары, басма машинасы, кием салымы, китаплары һәм башкалар урнаштырылган. Сәхнә түрендә Ринат үзе исән төсле. Бүген дә зал тулы халык сәхнәгә аның үзен күтәргән төсле. Мәктәп укучылары сөйләвендә шигырьләрен, район мәдәният сарай хезмәткәрләре Рәсилә Басырова, Флорид Галауддинов, Альмира Гыймазова, Миләүшә Гыйлметдинова, Рәсидә Мустафина башкаруында аның сүзләренә иҗат ителгән җырларны күтәреп алып алкышларга күмде. Авылдашлары Наилә Гилемханова белән Рузил Галиев Ринат Хәйри хакында күңелләрендә уелып калган хатирәләре белән уртаклашты. Якташлар дигән зур исемне күтәрү үзе бер горурлык. Чыннан да Ринат Хәйретдинов белән без якташлар.
Мин үзем сөйләп кителгән Тыпый авылыннан һәм шуның өчен бәйләнгән менә шушы Тыпый авылы, Үрмәт авылы Ринат Хәйретдинов дигән исем белән. 1974 елның көзе бик матур килде. Мәктәптә укытучылар күп һәм шуның җитәкчесе югары белем алган Ринат Хәйретдинов икән диделәр. Ринат Хәйретдинов шуннан да 1 сентябрьгә тиклем үк эшкә урнашты Тыпый 8 еллык мәктәбенә. Коллектив бик зур, өлкән укытучыларыбызда, яңа гына эш башлаган укытучыларыбызда бик күп иде. Ринат Хәйретдинов җитәкчелек итә башлаган коллектив ул иң хөрмәтле коллективларның берсе булды. Аны бик күпләр, бигрәк тә ата-аналар бик яхшы белә иде. Чөнки Ринат Хәйретдиновның тамырлары әнисе ягыннан булган туганлык җепләре нәкъ Тыпый авылы белән бәйле. Суфиян Поварисов әлбәттә безнең Тыпый авылын югары күтәрде. Менә 74 елны ана теленнән бик нык тырышып дәресләр бирә башлады. Безнең өчен Ринат Хәйретдинов. Ул шул тиклем тырышып ана телен өйрәтергә теләде. Хәтта артык нык, ничек әйтергә кирәк? Шулай да булды. Шуннан озак тормады әлбәттә ана телен өйрәтүгә. Укытучылар коллективы да зур, 20-ләп, укучылар да күп. Ул укыткан 5 класс укучылары гына да 30 бала иде. Күз алдына китерегез бүген Тыпыйны һәм 30 балалы 5 класс укучылары булган мәктәпне. Ринат Хәйретдиновны ата-аналар да, укытучылар да хөрмәт иттеләр. Ул оештыручы булып та, әлбәттә, кайчагында бик тыйнак булса да, кайчагында бик кырыс та була белде. Шулай да аның кырыс яклары истә калмаган, яшь вакыт бит инде. Аның хәтердә калган бик матур итеп кичә үткәргәне һәм шул кичәдә шигырьләр укыганы. 2нче көнне килгәч, аның укытучылар бүлмәсендә гармун тартып моңланып утыруы. Шушы Тыпый мәктәбе белән ул бастарак урнашкан иде, кемнәр беләләр. Тыпый авылын ул төньяктан безнең Себер җилләре каплап тора, инде теге яктан җәеп яткан Бакалы районнары авыл башлана. Ринат Хәйретдинов көн сайын диярлек эшләрен бетергәч, шушы зур, озын аяклары белән атлап, җәяүләп Үрмәт авылына кайтыр булды. Чөнки анда аны әнисе көтә иде. Әйтеп китәргә кирәк, тау ягында урнашкан бер бәләкәй генә авыл өйдә аның партисы яшәде. Һәм яшь балалык хәтерләренә калган чагында бу 2 малай, Үрмәтнең 2 малайы кыш көннәрендә чаңгы белән, җәй көннәрендә инде әлбәттә җәяүләп еш киләләр иде безнең Үрмәт авылының шушы тау ягы урамына. Безнең өчен гади гына булган әби, Сәйит бабай әби дип йөрткән әби, җыр сүзле, без алан кырына әкият тонарга җыялар иде. Шул әкиятләрне сөйләүче әбинең 2 оныгы менә Үрмәттән Тыпыйга еш килеп йөрделәр. Шуны әйтәсе киләм, 2 арада йөргән, күп вакыт җәяү йөргән Ринат Хәйретдиновның күп шигырьләре мөгаен менә шушы арада мөгаен туа да башлагандыр. Шуннан икенче бер хатирәне әйтәсе килә инде. Ринат Хәйретдиновның әнисе Хәлимә инәй Үрмәт авылында озак яшәде. 100 яшьләрен тутырды. Аны Үрмәттә белмәгән кеше юк. Чөнки ул иң уңган әбиләрнең, иң уңган апаларның берсе булды. Күз алдына китерегез 70-нче еллар. Атасы булмаган Ринат Хәйри университетта югары уку йортында укып йөри. Күпме көч кирәк. Үзенә дә, әнисенә дә укытырга һәм
тагын бер малайны аякка бастырырга. Шуңа әле бүген хәтерлиләрдер, Хәлимә әбинең суккан паласларын күпләрнең өйен җәмләгән. Ул бөтен эшен куеп, менә шушы паласларны сугып аны сатып, Ринат Хәйретдиновны улын укытырга да ярдәм итте. Шуңа менә шушы әни кеше бик зур хөрмәткә ия. Һәм Тупи авылы белән бәйләнгәнлеге генә түгел, бөтен Үрмәт халкы аны бүгендән искә алалар. Мин үзем рус теле укыттым. Һәм дәресләрендә һәр вакыт Николай Рубцов белән Сергей Есенинның әсәрләре, шигырьләре кырында Ринат Хәйриның шигырьләре дә нинди тәңгәл килә дип аңлата идем укучыларга. Кыска гына вакыт эчендә булса да, Ринат Хәйриның «Мин үзем яшен иде» дигән сүзләре һәр вакытта да безнең күңелләрдә сакланыр. Безнең Үрмәт авылында Ринат абыйның әсәрләрен, шигырьләрен үзегезнә күреп тордыгыз бүген инде. Шушы сабыйдан башлап, шушы сол яшьтә кашка чаклы белә. Без инде Рәсил апа безнең хормейстер булды инде ул. Нигә хор салган чагында без инде һәр вакытта смотрларга төшкән чагында иң беренче безнең җырыбыз Оппак икмәк куя илешем җыры булды. Шуннан соң инде иң беренчеләрдән булып инде минем радиодан ишеткән булган ашы әлеге вакытта җырлаган безнең Суари җырлаган җыр Табыну. Менә бу җырны мин тоже әкренләп кенә үземнең нигә инде мин сәхнәдә җырламасам да бик күп тапкырлар дигәндәй халык арасында җырлаганым бар. Шуннан соң икенче бик матур җыры мин шанам әле таңнарга. Шул чаклы ничек икән. Теге бу безгә Ринат кына булды, началып башлый. Безгә Ринат булды инде ул. Ә ул үзе бик олы шәхес, бик талантлы, бик күп потенциаллы кеше иде. Ну, күбесен инде ул Ходай шулай кушкандар үзе белән алып китте. Бу инде әйтәсем килде шушы сүзләрне инде. Ул Ринат абый ничек дигән икән, менә бер сүзне әйтеп ул бик күп сүзләр әйтәсе килде, бик күп нәрсәләр аңлатасы килде. Менә шушы мин шуннан әле таңнарга дигән сүзләрендә дә, карт булып көткән белсәм дә дигән сүзләрдә дә бит мин шуннан менә шулай мин яшьлеккә табынам дигән сүзләрдә ул һәр шагыйрь кебек инде ул үзенең дәврендәге яшәгән кешеләрне үз дәвренең чагылышы, ул калачак менә язган китапларда, басмаларда шушы дәвренең чагылышы һәм көзгесе булып. Ну, әйтәсем килә инде, ул безнең инде Ринат абый безнең авылыбызның күтәргән кеше, районыбызны күтәргән кеше. Әйттеләр инде андый кешеләр булсын дип. Ну, әле мин белгән дәврдә, мин яшәгән дәврдә Ринат абый әле шушы шәхесләрнең иң беренчесе һәм иң дәве бик олысы. Айсылу Закиевна турында, Айсылу апага әйтәсем килә инде, без олы кешеләр төрле сөйләшкән вакытларда инде гап корганда дигәндәй, булай инде Ринат абый ярай туган әле, Ринат абый ярай әле шушы шигырьләрне язган, ярай шушы аңа биргән Ходай Тәгалә шундый талант, һәм инде тагын өстәп әйтеп куябыз, ярай әле Айсылу булды. Шушыларны башында җыеп, шушыларны башында аткарып, һәм дә инде шушы очрашуларны оештыруда инде. Барсы да Айсылу апаның да заслугысы, Айсылу апаның заслугысы да түгел. Зур итеп рәхмәтләнә булсын. Ринат абый һәр вакытта безнең күңелләрдә булыр. Без аны онытмыйбыз. Кичә ахырында Үрмәт авыл совет авыл биләмәсе башлыгы Илдар Муллагулов чыгыш ясап, сәхнә түренә Ринат агабызның иҗатын яшәткән һәм һәр көн яшәрткән гомер юлдашы Айсылу Зәки кызын чакырып, аның кылган гамәлләре өчен рәхмәтләрен җиткереп, истәлеккә бүләк тапшырды.
Ринат Хайри ol balalarını yaratkan, Rинат Хайри ol tuğan ilini yaratkan, ol anın zırşısı bolgan. Şuna eytesim kile biz anın hatırın saklarız. Gelecekte de şuşunday işraşularını Allah verse uyuşturga nasip etsin. Rüzil abi aytti, Rüzil'in yakşı aytti. Bütün balmaşların adından ol Aysulu deyip, ben Aysulu Zaki'nin adındaydı. Bugün de şuşu Rинат Хайри'nin жиынтыкларын uyuşturup, мероприятияларын uyuşturганыңыз үшін sizге зор иттирим рахмат. Kadirli avuldaşlarım, kadirli konaklar, kadirli yurttaşlarım. Мен енді бүгін кісілеріме толышып, яңдан ешілігіне қойып отырам, сіздің хәлләрін аңайсыздық деп ойлаймын. Міне менің артта Ринатның сүреті. Рамил Кәусәрі жақшы хатırlıdır деп есептеймін. Бұл yıllarдағы şahitlerden hazır köpleri yok indi. Belki bunda okutuşlar arasında vardır. Ümmetler belki hatırlıdır. Rинатның ölümüne bir yıl degende hatır hem Kadir kişisi ötkerildi. Şuşu sahnede. Hem mine bu portretini RTK hizmetkari, hudожник, hazır ultamızda tüyül bu ayında. Şuşu portretini işlep, şuşu portretini sahneye ilip koyduk. Şu gününü elimle biz ziraattan düştük. Rинатның kabirine Tokta taş gibi etileyindi. Memorial daska gibi etilirken bu kabir taşı koyuldu. Onu yazışlar sayısı koydu. Onda onun şunday sözleri var. İyi kişilerin ümitsizliğine önümden artık yarattım. Bu şınlap da şulay buldu. O en birinci şiratta sizni yarattı. Biz ürmetke kimlerine ülken yaşlarlar hatırlıdır. Biz otna sahip koyup yürüyük. Çünkü enkey bunda yaşayıp, enkey bir özü yolgazı, ülken yaşta, pensiyada. Ona yardımlaşırga gerek. Belki koyularız hatırlıdır da öyle. Elimine bizim boş bulup durabildiğimde cimirilip barar. Eğer şunun negizin Rинат otpuska alıp, jey günü bir ay içinde bütün üyünün az görüşlerini sütüp, şuşun negizine bir özü merhum götürgen idi. Ol hizmetine yarataydı, bakşadaşlarga yarataydı. Şuluk hürmet bakşasında belki hatırlısızdır. Şuluk bizim erkeklerge bakşada. Balık tutarga yarataydı. Koytsa, şuşunda hürmetinin belekegine inişi, yaki tere yaktağı küller, balıklar var. Vağız bilen bir köp yürgenlerin hatırlayabilir. Cevdet bilen yürgenlerin hatırlayıp belki olarlar da bu zolda oturalardır. Onun yeşligi olar, onun şuşu uramda üsken malaylar, kızlar varsa da onun yeşligi. Onlar bugün isenler hem Rинатның күңелләрендә yaş etip, yaş mala etip, üsmür yigit etip saklıyorlar diп уйлыйм. Bizge kelgende indi. Barız da ülküneyip barabız. Hazır Rинатка 70 yaş. Ул mene portretinde kibik eli haman күңелләрдә yaş. Мен аны bir neçikte 70 yaşlık kişi etip, ülken yaştaki kişi etip bir neçikte göz alına getiremem. Çünkü o onu mene kaydım aralığa yazıp çıkan idi, yaşlık şağır edip. Şınlap tanı küpleri yaşlık şağır edip atayım. O yaşlık şağır edip. Yaşlık, muhabbet onda bir küp şiirler var idi. Hem benim sözümün artık küp etip söylemegine Rинатның şunday bir şiiri yollarına tuptalasım gele. Kimler onun şiiriyeti bilen tanış, belki bu şiirini sizler hislenip kutlansızdır. Men o şiirini, o şiir neşindir benim köngülüme ayrıca yakın. Hazır men 8'ge düşüren eğer bilseniz.
шигыр атла есенімнің уғыларда. Өмір бойы күрешлер ауыр, ялған дуслар, арзан дан белән. Соңгы йөреңне син юккагына язмагансыңдыр бит. Кан белән, йөрәк каның, акылың, рухың каны, ас тыйылгач, күкелең өшегән. Тамырыңны кисеп язгансың син, бәлки аңлар дип кешеләр. Сиңа бары бер сүз җитер иде. Син бик кирәк безгә дисәләр, алар аңламаган исәннәрнең кадерен беләмени исәннәр. Кабреңә ак каеннар килә, син яраткан гөлләр, колыннар, син белмәгән, ләкин сине белгән яңа буын килә, олылап. Язмыш сине үгәй итсә итсен, тормыш сине үгәй итмәгән. Соңгы шигырен укып торам, илһамы, куаным китмәгән. Бу Ринатмы? Шагыйрь, кайчан ничек туды икән синең моңсу, моңлы шигырьләрең? Бәлки яланая кара җиргә басып, тәүге тапкыр атлап киткәндәдер. Бәлки кул арбасы тартып, үрмәт урманыннан пешән утын алып кайткандадыр. Бәлки табигатьтә төсләр музыкасын тыңлаган мизгелләрендә, кара төннәр аша өмет булып, ал яулыгын булгаган иртәләрне каршылагандадыр. Якташ, телдәш, моңдашларыңны ихлас сөю белән яратуың, төндә дә таңнарга ышануың илһам биргәндер үзеңә. Шигырь алып килгәндер күңелеңә. Шагыйрь Ринат Хәйрине дөньяга Илеш алып килде. Үзе үк алып та китте. Илеш Ринатның бәхете дә, бәхетсезлеге дә, шатлыклары да, кайгылары да булды. Ләкин язмыш аның белән ниләр генә кылмасын, ташлап китә алмады ул Илешне. Ул бит Илешнеке, ул бит безнеке. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.